Жеңәбез бүген. Алса. Әфәрин Сәйдәш, ләкин монда синнән дә яхшы көрәшләр бар. Бүген сезнең белән мин Алия һәм минем дустым Сәйдәш. Бүген без көрәш фестивален карарга килдек. Әйдә Сәйдәш, китек залга, бик күңелле булырды. Алия каралы. Бәлки синең үзеңнең дә көрәшәсең киләдер. Чөнки мин ишеткәнем монда призовой акча бирәләр. Әйе, яшыл Сәйдәш, беренче урынга 3000 бирәләр, икенче урынга 7000, өченче урынга инде 1000. Көрәшә белсәң, үзем дә шулай ук көрәшер идем әле. Каралы малай, бу бинада күпме балалар җыелган. Бу балаларның әти-әниләре дә монда поддержкасын бар дип утырып торалар. Алар бит әле Гөлшаллыныкы гына түгел, монда төрле районнардан, төрле авыллардан, бүтән шәһәрләрдән дә килгәннәр балалар. Исәнмесез, Ринат абый? Бу безнең Яршавыл шәһәренең легендар көрәшчесе. Сез инде үз вакытыгызда көрәштегез. Хәзер сез көрәш белән шөгыльләнәсезме? Шөгыльләнәм. Сез монда һәр көрәшне карарга килеп торасыз, әйме? Әйе, барыбыз киләбез. Сезнең үз вакытыгызда травмированный булганыгыз бармы? Көрәшне ташларга теләгән вакытлар булгалы идеме? Травмирован булды инде, ул һәркем белән дә була. Обычное явление, от этого никто не страхован. Берне карамыйча кире торасың, дальше продолжать итәсең инде, аны желание тумый. Ә менә ни өчен сез бәләкәй чакта именно спорт, көрәш дип сайларга булдыгыз? Бу сезгә нәрсә бирде? Бәлки сезгә бала чакта ук әти-әниләрегез улым көрәшкә бар, бу сиңа алда кирәк була дипме, үзеңне яклар өчен дипме? Ни өчен именно көрәш сезгә? Юк, нәйсегездә булдырыгыз. Татарстанда яшәп, үзеңә исем, имя, звание, хочется служить. Если хочешь, чтобы тебя узнали, нужно бороться именно татарской национальной борьбой. И тебя тогда будут знать все абсолютно. Что там вообще меня выбрал. Димәк, Татарстанда знаменитость алыр өчен надо бороться татарской национальной борьбой. Яхшы рәхмәт, бик зур алда да сезгә уңышлар теләп карыйбыз. Рәхмәт. Сәйдәш, хәзер тиздән безнең гимназия укучылары монда көрәшәчәкләр икән. Безнекеләр җиңерләрме икән? Белмим, инде Газиз белән сөйләшкәнем. Газиз нәрсә ди? Аның сүзләренә ышансаң, по-любому икенче, беренче урын булачак. Сылопа. Сират җитте, сезгә дә килеп җитте Гайсыл апа. Ничек сезнең кәефләрегез? Рәхмәт, яхшы, Аллага шөкер. Сезнең бүген улыгыз көрәшә инде, әйме? Улым көрәшә. Күптән көрәш белән шөгыльләнәмсең? Рамазан улым беренче класста 7 яшендә көрәш түгәрәгенә йөри. Ничек, нинди уңышларга ирешкәне булды? Урыннар алганы бәлки? Әйе, үзебезнең шәһәр, Шавыл шәһәрендә дә урыннар ала, район Татарстан районы буенча дагы урыннар ала. Тренерларыбыз бик яхшы. Илгиз абый, әйме? Илгиз Бәгызович безнең, әйе, без үзебез Битис спорт мәктәбенә карыйбыз. Без шунда түгәрәккә китәбез. Безнең Мулла Нур Вахитов исемендәге 2нче гимназиядә шөгыльләнә. Тренерларыбыз Шавлы шәһәренең тренерский составы бик яхшы, бик көчле тренерларыбыз, бүтән тренерларыбыз да бик көчле. Спортсменнарыбыз Шавлы шәһәренең спортсменнары төрле Татарстан дәрәҗәсендә дә, Россия дәрәҗәсендә бик зур урыннар, беренче урыннар алалар. Булар барысы да безнең тренерларыбызның эшчәнлеге нәтиҗәсе. Менә сезнең уйлавыгызча, Рамазан җиңә алыр микән бу ярышта? Өметләнәбез, тырышабыз. Моның өчен һәр көн үзебездә эшлибез, тренировкаларга йөрибез, һәрбер ярышка ныклап әзерләнәбез. Ә менә шундый сорау, тренировкалардан тыш өйдә Рамазан нәрсәләр эшли үзе өчен менә? Үз өстендә. Спорт ягыннан әйтәсез. Иртән пробежка дибез, йөгерергә чыга, бассейнны ярата, бассейнга йөри. Балайлар белән бик яратып, иптәшләре белән футбол уйнарга ярата. Ә менә питание ашау буенча бәлки аның берәр ниндидер үзенчәлекләре бардыр? Питание буенча иртән завтрак Бутка? Бутка, творог ашыйбыз.
Абыйлары, Илгиз абыйлары нинди рекомендациялар бере, ошол боюнча шуларны төгөлдөргө тырышабыз. Витаминный комплекслар ичебиз. Ошол ягын яхшы койгуртабыз. Ярар алайса, уңышлар сезгә Айсылу апа. Рахмет. Тәке отырга язсын инде. Рахмет бик зур. Кара әле. Мында балконнан да карап була икән. Мындан әйбәтрәк тә күренә минем уйлавымча. Менә тегендә грек көрәше, мында безнең татар көрәше. Бу бинада Алия, син беләсеңме? Ханнар заманасыннан инде көрәш бара. Һәм күптән түгел генә менә бу зданиедә ремонт ясалды. Шулаймы ни? Әйтәм, монда бераз яңартылган заллары да, спорт заллары да. Нәрсәдер өстәлек кителгән, нәрсәнедер алып. Мотор китте. Витис. Егетләр, сәлам. Ничек хәлләрегез? Көрәшеп буламы? Җиңәсезме бүген? Сез әле көрәштегезме соң? Авыр булдымы? Юк, көнгенче тапкыр сиңа шөгыльләнәсез. Көн саен да. Сәйдәш мин үзем бер вакытта да күтәрә алмадым, балалар көн саен көрәшәләр. Туйдырмамы соң көрәш? Гел чыгып менә бер үк төрле бер кешене аласына ыргытасың. Шул кызыкмы? Бәлки, нәдә көрәш парагадыр. Шап китер. Мин не против. Карап, бу безнең гимназиянең тренеры. Илгиз абый, сәнсез. Хәлләрегез ничек, кайфларыгыз? Ничек сезгә бүгенге көрәш, укучыларыгыз ничек? Это пока ведь пора, нормально, пока довольны. Менә бу Газиз сезнең укучыгыз, әйтә ялгышмасам. Газизның җиңгәне бармы инде? Ну, ладно, поехали. Республиканский турнир очень сократил, нам надо что-то там. Менә бүгенгә сезнең прогноз нинди? Опа! Охо! Менә пока сиңа пора 3 Газиз, давай, давай! Молодец, чисто! Котлыймын, Газиз. Җиңеп буламы? Да. Тукта инде, кая киттең, сөйләшегезрәк. Я Авыр булдымы көрәшергә? сначала подумал, типа, сложно будет. Но Сложно потом было, нормально ма? было. Бу синең беренче көрәш булдымы бүген? Беренче схватка. Тагын күпме булачак? Там бір сатка вроде булырга тиеш. Бер схваткаймы тагын? Шундый ук буйгазың малайма. Ая, Анс Вес буенча көрәшәсез. ая. Аны теге яшел малай чыккан. Шуның белән мин чыгаман ары. менә шушы яшел малай белән, әйме? Ая. Ничек уйлыйсың, җиңәләсеңме? А? Җиңәләсеңме аны? Ая. Уверен. Ну, не полностью, но уверен. 100%. Или юкмы? Япон. Ярый, алайса сиңа да уңышлар, Газиз. Молодец булдырасың. Әнә безнең гимназия укучысы тоже көрәштә катнашалар. Җиңдеме? Все, менә безнеке ударды тегене. Җиңсә генә ярый. На ковер приглашаются борисов. Ванягиня, Айза. Ага, ол алды захватка. Теге борда опять. Ни, кисәтләр буенча бугай. Хатагын 18 секунд, 9 секунд, 8. Турса җиңә. Все. Җиңде 12-гә он все безнеке җиңде бугай. Или юк? Камил исемең бит, әйме? Камил бу көрәшне без Сәйдәш белән карадык. Катлаулырак булды бугай. Мощно булды. Муеннарыңны да кысты. Синдә әллә нинди төрле формаларда тапырчыны булды. Үзеңә ничек булды? Авыр булдымы үзең? Мин бу айдан беренче тапкыр көрәшнең һәм бөтен
Bizim orada aytırlarga что men жеңілдер деп ойлаған едім. Проиграешь. Но я настроился и выиграл. Жеңдің, молодец. Рамиль абый, менә бу фестивальне оештыруга менә кайдан кем уйлап чыгарды моны? Бұл фестиваль біздің биыл екінші тапқыр, елны бірінші тапқыр болды, биыл екінші тапқыр. Фестивальны өзіміздің Татарша күреш федерациясы ішінде ойлап шығарылып, председатель федерация белән алмашып, бұл ярышны шәһәргә күрсәтер өчен эшләнгән ярыш. Аңлашылды. Демәк, бу фестиваль әле быел гына түгел, тагын күп еллар булачак. Алдагы елны без аны үткәрдек. Быелны икенче тапкырында уже үзебезнең җыйган дәрәҗәләребезне туплабрак, яхшырак итеп үткәргә тырыштык. Киләсе елларда тагын без килә алабыз, әйме күрә алачакбыз бу. Алла бирсә, бу ярышыбыз безнең уку ел битү ахырына үзебезнең спорт мәктәбендә Витязда урыннар, яхшы урыннар яулаган көрәшчеләребезне дә мактап алып, үзебезнең халыкка күрсәтер өчен уйланган фестиваль. Менә тагын шундый сорау бар. Бу фестиваль кемнәр өчен? Монда чаллы кешеләре генәме? Чаллыдан гына катнашучылармы? Бүгенге көндә үзебезнең Чаллы эчендә генә үткәрелә торган ярыш. Алла бирсә, алдагы елларда уже кунакларны чакырып, якын тирәдәге районнарны чакырып, үзебезнең көрәшчеләрне дә аларга күрсәтергә. Көрәшче бит инде ул ярышка барып кайтып көрәшү генә түгел, җиңгән көрәшчеләрне халыкка күрсәтергә кирәк, яшьләрне, особенно яшьләрне күрсәтергә кирәк. Менә шулда безнең почти миллионга тулган шәһәр, зур шәһәр. Плакатта эленеп торса, 13-14 яшьлек көрәшче. Аңа үзенә дә дәрәҗәле мактау исеме. Аны бит укытучылары күрә, дуслары күрә, күршеләре күрә. Үзенә дә рәхәт булып китә инде. Үзенә дә ул аның бик зур дәрәҗә. Шуның өчен эшләнгән фестиваль бу. Демәк, инде киләсе елларда без бүтән шәһәрләрдән дә катнашучыларны күрәчәкбез, әйме? Әлбәттә, алай булса, икенче елга уже якын тирәдәге көрәшче, якын тирәдәге районнарын чакырып, фестивалебезне зуррак итеп үткәребезгә безнең уйлар бар. Ярар, Рамиль абый, менә сез үзегез һаман да көрәшәсезме соң әле? Аллаһка шөкер, йөрибез, тренировкага йөрибез. Ул бит яшьләрне тешләп өйрәтеп тормаса, ул бармый. Анысы да бар инде, әйе. Ә менә ярышларда катнашасызмы? Ярышта катнашыр өчен көнгә 2 тапкыр шөгыльләнергә кирәк. Без инде 30-ның тиянә чыккан яшь егет дип әйтеп булмый. Егетләр эшлибез, шуңа ярышларыбыз пока тукталды. Соңгы ярышыгыз качан булган иде соң? Соңгы ярышым минем 2017-дә республика чемпионатында полуфиналда көрәштем. Финалга чыга алмадым. Җиңе булмады инде, әйме? Иштә калдым, 3-нче урында калдым. Ярар, 3-нче урында әйбәт. Аллаһка шөкер. Ярар, рәхмәт Рамиль абый. Сезгә уңышлар бу фестивальне оештыруга, киләсе очрашуларга кадәр. Шуның белән инде безнең көрәшкә багышланган фестивалебез тәмамлана. Без Алия белән менә сезне җомгакларга урамга чыктык. Әйе, без Сәйдәш белән чынлыкта да бик шат. Безнең Гәрчаллы шәһәребездә шундый легендар көрәшчеләр бар икәнлегенә. Бүген без Сәйдәш белән аларны бинада күрдек. Аларны күргәч, үзебезнең дә бераз дәрәҗәбез күтәрелде. Үзебезнең дә бүген көрәштә катнашасы килдеме, Сәйдәш? Әлбәттә. Икенче елга син дә катнашып карарсың инде. Мин сине поддержать итәргә килермен. Бәлки сабантуйларда башлармын көрәшеп. Менә шундый дөресен әйткәндә, мин үзем беренче тапкыр менә көрәш ярышына килдем. Моңынча минем әле йөргән юк иде мондый фестиваль менә шундый көрәш ярышларына. Һәм шундый дөресен әйткәндә, миңа ошады. Тагын килермен икенче елы Алия белән
Икәү, әйме? Дуслар, 2нче елга да көрәш фестивалендә очрашырга язсын. Барыгызга да рәхмәт. Пока. Киләсе очрашуларга кадәр.